إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча улуглауларыбыз, мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шаһадат китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шаһадат китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләре насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр үзенең гаделлеге белән кемне дә булса туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тақвалык белән, курку белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне халык иткән, тәрбияләгән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән шул Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөреслекте Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз Коръәндә Хуҗурат сүрәсендә безгә күп хикмәтләрен, әдәп әхлакларын хәбәр итә. Һәм тәфсир галимнәре хәтта Хуҗурат сүрәсен әдәп сүрәсе дип атыйлар. Чөнки әгәр дә ул сүрәне укып чыксак, аның һәрбер аяты диярлек безгә нинди дә булса яңа әдәп, үз-үзеңне тотышны күрсәтә, белдерә. Һәм ул әдәпләр безнең җәмгыятебезне саклый, һәм аны дуслыкны, туганлыкны җимерә торган афәтләрдән, ширләрдән безне ерак тота. Хәтта кан куешны да туктата торган аятлар бар ул сүрәдә. Һәм шул аятларның берсе безгә төрле тиз арала торган хәбәрләрне тикшерү хакында безгә хәбәр итә. Һәм шул хәбәрләрне тикшерүне безгә мәҗбүр кыла. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману ин җаакум фасиқун бинабаин فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين." Аллаһ әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, әгәр сезгә берәр фасиq, берәр гөнаһ иясе хәбәр китерсә, ул хәбәрне тикшерегез. Наданлык сәбәпле, белмәү, дөрес информация булмау сәбәпле гаибе булмаган кешеләргә зарарыгыз тимәсен өчен. Әгәр тикшермәсәгез, эшләгән эшләрегез өчен үкенерсез" дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә үзебезнең хәлебезне җентекләп карасак, бик
бик тә авыр хәлебезне һәм үзебезнең гади, ышанучан, тиз ышана торган икәнлегебезне күрербез. Безне мөселманнарны алдалар өчен, башыбызны бутар өчен, төрле тузга язмаган сүзләр белән ышандырыр өчен бик күп көч кирәк түгел, кызганыч. Ә бит һәрбер ишеткән, һәрбер белгән сүзләрне, хәбәрләрне әгәр дә без тикшергән булсак, андый хәлгә килеп җитмәс идек. Һәм менә әгәр дә халык арасында тарала торган хәбәрләрне укый башласаң, ул хәбәрләрне карый башласаң, араларында ниндиләре генә юк. Хаҗга бушлай җибәрәләр икән, менә бу номерга шалтыратырга кирәк дип язылган берсендә. Икенчесендә, бу доганы 20 тапкыр укысаң, байлыгың арта, 20 кешегә таратсаң, саулыгың арта, 20 кешегә җибәрмәсәң, үләсең, куркыныч бер бәла афәт килә икән, шырпы керосин әзерләгез һәм фәлән больниста фәлән кеше инде бу җирдән үлгән дип, менә шушындый хәбәрләр таратыла, мөхтәрәм җәмәгать. Әлбәттә, буларның һәрберсе дә тузга язмаган, әллә нинди уйлап чыгарылган хәбәрләр. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, бу хәбәрләр арасында иң күңелне җәрәхәтләүчесе ул андый хәбәрләр арасын сәбәпле безнең якын тирәбездә ике мөселман халыклар, мөхтәрәм җәмәгать, хәтта кан кыешка җитүләре. Һәм ишеткәнсездер, менә узган җомгада Казахстанда инде шигендә әйме, казаклар белән дуңганнар арасында килеп чыккан шундый кан кыеш, ике халык, икесе дә мөселман. Ләкин ахыр шиктә нәрсә булды? Ахыр шиктә инде 10 кеше үтерелде, 140 кеше җәрәхәтләнде, меңәрләгән кеше качып китергә мәҗбүр булды. Ләкин аның башын карасак, аның башы интернетта, WhatsApp'та, янәсе безнең братларны үтерәләр, безнекеләрен кыйныйлар, әйдә уян халык дигән хәбәрләрне, провокацияләрне уку ишетү белән бөтен кешеләр күтәрелеп, кайнар йөрәкләренә таянып, менә шушындый кан кыешка килделәр. Ә бөтен сәбәбе бу кемдер провокация ясап, халыкның бер катлы булуыннан файдаланып, менә шушындый зур кайгыга китерде. Ә бит Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә әйтә, берәр фасыйк кеше, берәр гөнаһлы кеше, берәр хәлен беленмәгән, без кем икәнлеген белмәгән кеше, әгәр дә сезгә хәбәр җиткерсә, ул хәбәрне тикшерегез дип әйтә. Әмер итә, бер катлы булмагыз, надан булмагыз, өйрәнегез, тикшерегез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм чөнки менә бу наданлыкның нәтиҗәсе бик тә аяныч булырга мөмкин. Һәм шуңа күрә галимнәребез былай дип әйтәләр, кешеләр ди 3 төрле булырга мөмкиннәр ди. Беренчесе, дөрес сүзле, тугры кеше. Бу кешедән килгән хәбәрләрне без кабул итәбез дип әйтәләр. Икенчесе, ялганчы кеше, ул ди, аннан килгән хәбәрләр әлбәттә ялган була. Һәм шуңа күрә без ул кешенең хәбәрләрен кабул итмибез дип әйтәләр. Өченчесе, фасыйк кеше, гөнаһлы кеше, яки хәле билгеле булмаган кеше, бу кешенең хәбәрләрен тикшерергә тиешлебез дип әйтәләр галимнәр. Һәм ул мөхтәрәм җәмәгать, ул чыннан да шулай. Без тикшерергә тиешбез, чөнки безнең заманабыз шундый. Бүгенге көндә олысында да, кешесендә дә кулында телефон бар, сотовый бар. Һәм бер төймәгә генә басып, синең шушы хәбәрең, синең шушы сүзең меңәрләгән километрларга таба таралырга мөмкин. Элек кешеләр ул араларны ярты ел эчендә, берничә ай эчендә, хәтта еллар буенча бәлки ул араларны үтә торганнардыр. Ә бүгенге көндә заманча технологиялар сәбәпле ул хәбәрләрне 1 секунд эчендә җиткерергә була. Һәм шуңа күрә килгән, аңлашылмаган хәбәрләрне тикшерү безнең өчен, 21-нче гасырда яшәүчеләр өчен тагын да актуаль, тагын да мөһим булып тора. Һәм безнең арабызда тарала торган хәбәрләрнең нәтиҗәсе дә элеккеге белән чагыштырганда тагын да куркынычрак, тагын да аянычрак булырга мөмкин. Һәм Сахих аль-Бухари хадисләр җыентыгында бик кызыклы бер хадис бар. Ул хадистә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям улуг булган бер төш күрә. Һәм инде бу хадисне сөйләр алдыннан бер генә мәсьәләгә тукталасым килә. Ул төш күрү, төшләргә таяну, төшләрне юрау мәсьәләсе һәм безнең халыкта бик каты таралган.
шушы тешләргә таяну. Шушы тешләрне юрап, аның рас булганын көтү. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, без белергә тиешбез. Пәйгамбәрләрнең генә тешләре бөтенесе рас булган. Только лишь сны пророков и посланников, только они являются вещими снами, которые сбываются. Калган кешеләрнең тешләре пәйгамбәрләрнеке кебек түгел. Һәм безнең динебездә, әһле сунна вәл җәмәгать гакыйдәсендә тешләрдән таянып, алардан хөкем чыгару юк. Тешләрдән чыгып, без динебезне төзебез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләрендә әйтә торган булган. Тешләр ди, алар ди без күрә торган тешләр, я алар сөендерә торган хәбәрләр, яки алар шайтанның куркытулары дип әйтә. Һәм шуңа күрә аларны нәрсәгәдер бәйләргә кирәк түгел. Пәйгамбәребез әйтә иде: әгәр дә берәрегез яхшы, сөенечле төш күрсә, үзенең яраткан кешеләренә сөйләсен бу хакта дип әйтә. Әгәр дә начар төш күрсә, әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип әйтеп, сул ягына 3 тапкыр төкерсен дә, бүтән бер кемгә дә сөйләмәсен дип әйтте пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм галимнәребез дә, һәм алар арасында Имам Әхмәд булай дип әйтә: изге төш, яхшы төш ул мөэминне сөендерер, ләкин аны һич тә кызыктырып алдатмас дип әйтә. Правдивый сон, хороший сон праведного человека, он радует верующего, но не обольщает его. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, тешләргә таянып, без үзебезгә ниндидер хөкемнәр чыгарырга тиеш түгелбез. Һәм кире пәйгамбәребезнең төшенә кайтыйк, һәм әйткәнемчә, пәйгамбәрләрнең төшләре, алар һәммәсе хаклык, Аллаһ Тәгаләдән килгән хәбәрләр. Һәм ул хадистә әйтелә: шул төшендә Аллаһ илчесенә төрле гөнаһлар ияләренең каберләрендә ничек газапланулары күрсәтелә. Ягъни каберләрендә әле кыямәт көне җитмәгән, ә булар инде каберләрендә газапланалар. Һәм шул кешеләр арасында башына яткан бер кешене күрә. Ә янында басып торучы икенче кеше тимер кләшәләр белән аның авызының бер ягын җыртып, колагына хәтлек, хәтта башына хәтлек җыртуын күрә. Һәм аннан соң бер ягын җырткач, икенче ягына басып, яңадан икенче ягының авызының кырыен колагына хәтлек шул тимер кләшәләр белән җырта икән. Һәм икенче ягын тәмамлагач, кире беренче ягына кайтып, яңадан шул авызын җыртып тора. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисның ахырында инде әйтелә, һәм бу кеше хакында сорый фәрештәләрдән. Бу кешенең нигә шушындый авыр газап белән газаплануын сорый, һәм шунда аңа әйтәләр: бу ди ялган таратучы кеше дип әйтә. Аның ялганнары уфукларга кадәр тарала иде дип әйтә. Бик ерак җирләргә аның ялганнары тарала иде дип әйтәләр, дип әйттеләр пәйгамбәребезгә. Һәм уйлап карыйк, мөхтәрәм җәмәгать, уфукларга, инде ерак араларга элек вакыт таралыр өчен, хәбәр таралыр өчен, ялган таралыр өчен күпме вакытлар кирәк булган. Ә бүген, мөхтәрәм җәмәгать, секунд эчендә телефон белән кеше сүзен үзе дә сизмичә ялган хәбәрләрне уфуклардан да ераграк араларга җиткерергә мөмкин. Һәм бу хадис безнең өчен зур бер кисәтү булып торырга тиештер. Һәм кеше хәленә, шушы кеше хәленә, менә шулай әйтеп, кабердә газапланырга, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ сакласын, ләкин юлы бүгенгесе көндә җиңелләште. Аллаһ Раббыбыз имин кылсын. Димәк, нинди хәбәр кабул иткәнеңне, нинди хәбәрләрне башкаларга җиткерүне, репостларны уйлаганнан соң гына, тикшергәннән соң гына башкаларга таратырга була. Һәм шулай ук әлбәттә, әлхәмдүлилләh, кулларыбыздагы телефоннарыбыз ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Аллаһ Тәгаләнең бер игелеге. Яхшы кеше кулында ул телефон яхшы функцияләрне үти. Яхшы максатларны башкара. Ә инде начар кеше кулында ул әлбәттә начар эшләргә сәбәп була, һәм гөнаһасы да аның хуҗасына булыр. Аллаһ сакласын. Һәм тагын бер мәсьәлә, мөхтәрәм җәмәгать, кешеләр ни өчендер авызларыннан чыккан сүзләре өчен генә җавап бирәм дип уйлыйлар. Менә мин нәрсә сөйлим? Шуның өчен кыямәт көнендә Аллаһ каршында җавап бирәчәкмен дип уйлыйлар. Телефонда, компьютерда, интернетта язган сүзләр алар өчен җавап бирмим дип уйлыйлар.
Чөнки былай сөйләшкәндә это реальный мир, әйме бу реаль, бу ни түгел, бу офлайн дип әйтәбез без хәзер, әйме. Ә телефонда ул бит онлайн, ул бит виртуальный мир. Нәрсә инде яздым инде, смайлик җибәрдән башкасы, тегесе нисе, әйме. Юк, мөхтәрәм җәмәгать. Авызыбыздан чыккан сүзләребез өчен һәм язган сүзләребез өчен дә Аллаһ каршында җавап тотачакбыз. Чөнки хәтта ислам динендә, шәригатьтә кешенең әйткән сүзе белән аның язган сүзләре алар бер тигез. Әгәр дә берәү договорга кул куеп, яхшы, машинамны сатам дип язды икән, бу аның әйткән сүзе кебек кабул ителә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә язган сүзең белән, әйткән сүзләрең белән бер аерма да юк. Син аны кагазга яздыңмы, син аны телефонга яздыңмы, WhatsAppка, Telegramга, интернетта яздыңмы, мөһим түгел. Һәммәсе өчен җавап тотылачак, мөхтәрәм җәмәгать, һәм иң башларыбызда фәрештәләр утырган, һәм ул фәрештәләрдән бер генә эштә, бер генә сүздә читкә китмәячәк. Һәм вагазның башында укылган аяткә кире кайтсак, Аллаһ Тәгаләнең безгә, әгәр дә сезгә берәр фасик кеше, берәр гөнаһ иясе хәбәр китерсә, ул хәбәрне тикшерегез. Наданлык сәбәпле, белмәү, дөрес информация булмау сәбәпле, гаибе булмаган кешеләргә зарарларыгыз тимәсенгә. Әгәр тикшермәсәгез, эшләгән эшләрегезгә үкенерсез, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм менә шул вакыйганы әгәр дә карасак, Казакъстанда булган вакыйганы, әйткәнемчә, 10 кеше үтерелде. Гаибе булмаган кешеләр үтерелде. 140 кеше җәрәхәтләнде. Меңәрләгән кеше шикләрдән чыгып качып котылды. Хатын-кызлар, балалар, улы кешеләр, әйме. Һәм менә шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, безне еш кына шушындый сүзләр белән безне калбыбызны бутыйлар, башыбызны бутыйлар. Әйе, мөселманнарның бүгенге көндә йөрәкләре кайнар, алар ярдәмгә омтылалар, алар рәхимлеләр, алар шәфкатьлеләр, ләкин бузык кешеләр безнең менә шул бер катлылыгыбыз белән җәмәгать безне кулланалар. Бездән инде ниндидер файдалар күрәләр. Һәм ул шул Казакъстан вакыйгасы булмасынмы, хәтта арабызда тарала торган. Фәлән кешенең акчасы беткән. Аның яшәргә урыны юк, ул подъездда яши. Әйдәгез аңа акча салыгыз, җибәрегез. 100 сум, 200 сум, 300 сум, җәлке түгел. Шушыны сообщениелар бик күп. Башкасы әйтә, аның ди балларына инде памперс киерергә дә алырга да акчалары юк. Баллары нәҗескә батканнар, ярдәм итик аларга. Ярдәм итик дип, менә шуның ише сообщениелар таралып, безне кулланалар. Ни өчен? Чөнки безгә Сбербанк онлайнга кереп, кнопкага басу җиңелрәк. Ә кешенең барып хәлен тикшерергә, ул чыннан да шулай микән? Алдалаучы берәр аферист түгел микән? Дип барып тикшерү безнең өчен авыр. Безгә җиңелрәк керәсең, басасың 50 сум инде ул, нәрсә инде ул, 100 сум инде ул, нәрсә инде ул. Синнән 100 сум, моннан 100 сум, башкасыннан 100 сум. Ахыр чиктә бу аферист шул акчаларга яшәп, шул бузык эшен һаманда дәвам итә, мөхтәрәм җәмәгать. Ә бит безнең шул эшләребез өчен җаваплылыгыбыз безнең үзебез өстебездә. Без эшләребез өчен җавап бирәбез. Без башкарган, кайда куйган акчаларыбызны да, хәтта шәригатьтә шундый хөкем бар, закатны биргәндә, синең закат бирелгән кешең закат әһленнән булмаса, закаты кабул түгел, дөрес түгел. Син закатыңны бары тик закат әһленнән булган кешеләргә бирергә тиештең. Чөнки ул синең җаваплылыгың Аллаһ каршында. Син ул фарызны үзең башкарырга тиештең. Бер катлыланып, гади булып ярар инде, ышанам инде, фәлән инде, төгән инде дип, андый булырга кирәк түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә андый кешеләр арасында кайсы берләре чынлап та авырый микән, яки ул берәр ялкау хөрәсән микән, кеше хисабына яшәргә ияләшкән бер кеше микән, менә шуларны барып тикшерергә, белергә бик тә авыр була шул кайсы берләре безгә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ кына белә. Андый кешеләргә бирелгән садакалар, ярдәмнәр, алар садака булды микән, яки башкасы булып китте микән, без, мөхтәрәм җәмәгать, әйтә алмыйбыз. Ләкин бүген, әлхәмдүлилләh, мөселманнарның һәрбер өлкәсендә диярлек ышанычлы кешеләре бар. Аның специалистлары бар, белгечләре бар. Һәм хәтта хәйрия өлкәсендә, благотворительность өлкәсендә эшләүче кешеләр бар. Казанда да алар бар. Казанда да алар билгеле. Ничәмә еллар буена кешеләрнең хәлләрен тикшереп, белеп, аларга мөрәҗәгать итсәк, алар безгә әйтеп бирерләр, мөхтәрәм җәмәгать. Бу кешегә ышанырга була. Бу кеше юк.
Бу кеше сау сәламәт, таза, эшләми, нитми, кеше хисабына ияләшкән, иждивенчествога ияләшкән дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә ул кешеләрнең ярдәменә без мохтаҗбыз. Аларның инде шушы киңәшләренә, аларның тикшерүләренә без, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә күз салсак, колак салсак, динебезгә һәм башкабызга да ул җәмәгать зур файда булыр иде. Һәм гомумән үзебез дә аңлы булыйк, башларыбызны эшләтик. Нинди генә хәбәр килмәсен, нинди генә сүз чыкмасын, башта аны кайнар йөрәгебез белән түгел, башыбыз аша үткәрергә тиешбез. Уйларга тиешбез. Хәбәр итүченең кем икәнлеге, аңа ышанырга буламы, юкмы икәнлеген белик. Һәм шул вакытта эшләребезгә дә бәрәкәт булыр, иншааллах. Һәм хутбамның ахырында да ул хәбәрләр килгәндә без нишләргә тиешбез? Ничек кабул итәргә тиешбез икәнлеге хакында әйтеп узасым килә. Беренчедән, мөхтәрәм җәмәгать, нинди генә хәбәр безгә килмәсен, кем турында гына әйтелмәсен, кем турында гына хәбәр ителмәсен, без, мөхтәрәм җәмәгать, мөселманнар турында начар уйларга тиеш түгелбез. Мөселман ир хакында, мөселман хатын-кыз турында начар уйларыбызны бетерергә тиешбез. Ишеткәнегез бардыр, Пәйгамбәребез заманасында Гайша анабызга, Пәйгамбәребезнең яраткан хатынына яла яктылар. Янәсе, зинашы нахакка аны гаепләделәр. Һәм Аллаһ Тәгалә Гайша анабызның вижданын, честь матери правоверной Гайши, Аллаһ Тәгалә аклады. Һәм ул саф мөэминә, пак мөэминә дип атады. Һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә Нур сүрәсендә булай дип әйтә: لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Сез ул хәбәрне ишеткәч, менә Гайша анабыз турында начар хәбәрне ишеткәч, нигә мөселман ирләр һәм мөселман хатын-кызлар үзләре хакында яхшы уйламадылар? Нигә алар бу бит абачык ялган дип әйтмәделәр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә мөселманнар хакында яхшы уйларга чакыра. Икенчедән, тарала торган хәбәр дөресме, юкмы икәнлеген тикшерергә теләсәгез, ул хәбәргә дәлилләр сорагыз, доказательстволар сорагыз. Һәм динебездә кайсы бер эшләрдә 2 шаһид кирәк. Инде хәтта зина белән гаепләгәндә шәригать тарафыннан 4 шаһид таләп ителә. 4 шаһид. Мин күрдем, мин белдем генә түгел, 4 кеше исбатларга тиеш. Һәм шуңа күрә нинди генә хәбәр килмәсен, ул хәбәрне исбатлауны сорарга тиешбез. Дәлилләрен китер. Аңлат, исбатла. Дөресме сүзең юкмы икәнлеген без таләп итәргә тиешбез. Өченчесе, мөхтәрәм җәмәгать, бөтен ишеткән сүзләрне сөйләп йөрү ул гөнаһ була. Чөнки бөтен ишеткән сүзен сөйләп йөргән кеше көннәрдән бер көнне ялганны да нәкъ шулай таратачак. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: кешегә ялганчы булыр өчен бөтен ишеткән сүзләрне тарату җитә калыр дип әйтә. Һәм шуңа күрә ишеттең сразу же перепост, сразу же переслать түгел. Башта белергә, өйрәнергә, дөрес хәбәрме, хаклыкмы ул, яки бер уйдырма хәбәрме, шуны без белергә тиешбез. Һәм дүртенчесе, әгәр тарала торган хәбәр бик җитди мәсьәлә икән, кешеләрнең тынычлыгына, иминлегенә тәэсир итә икән, һәм зур үзгәрешләргә китерә икән, ул сүзләрнең, ул хәбәрнең нәтиҗәсенә карарга кирәк. Нинди последствиялар китерергә мөмкин? Менә шул хакта фикерләшергә тиешбез. Чөнки без әйткән, без язган һәрбер сүзне фәрештәләр язып баралар. Һәм шул сүзләребез өчен Аллаһ Тәгалә каршында җавап тотачакбыз. Һәм соңгы сүземдә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шулай ук еш кына сенсация рәвешендә таратыла торган хәбәрләр була, репостлар ясала, бер группадан икенче группага күчерелә. Менә шул хәбәрләрнең дөрестлеген белергә теләсәк, дөньяның атаклы масса күләм мәгълүмат чараларына карасак, средства массовой информации, карарга тиешбез. Әгәр дә дөньяның зур СМИлары, мәсәлән, шул ук Лента булсынмы, Лента.ру булсынмы, Коммерсант булсынмы, BBC булсынмы, әгәр дә шул мәгълүмат чараларында ул сенсация хакында, ул хәбәр хакында бер нинди дә яңалык юк икән, димәк, бу килгән хәбәр 99%-ка уйлап чыгарылган. Һәм рус әйткәндә инде
если какая-либо новость, сенсация, которую вам пересылают по телефону, если она не отражена в ведущих мировых СМИ, то это с вероятностью 99% это вымысел, это утка. И таким образом просто смеются над нашей простотой. Над тем, что мы, мусульмане, спокойно верим во всякую чушь и ерунду. Аллах Раббыбыз безне аңлы һәм акыллы кылса иде, безне бозык бәндәләр кулларыннан уенчык итүдән сакласа иде, авызларыбыздан бары тик хак сүзләр һәм дөрес сүзләр генә чыкса иде, йортларыбызга, гаиләләребезгә, дөньяларыбызга иминлек насип итсә иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.